Исәнмесез сез ТНВ телеканалында. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә кунакта бүтән татар эстрадасына искиткеч матур, кабатланмас хитлар иҗат иткән, үзенең дә матур тавышы белән тамашачы йөрәген әсир иткән автор башкаручы Гүзәлия булыр. Сәлам Гүзәлия, ничек синең хәлләрең? Хәерле көннәр, Аллага шөкер. Менә шундый мактап игълан иткәннән бераз дулкынланып куйдым. Дулкынланып куйдың. Әйдә дулкынлануны бастыр өчен сиңа әлеге чәчәк бәйләмен безнең иҗат төркеменнән бүләк итеп башлыйк. Рәхмәт. Чөнки хатын кызның күңелен ретер өчен бит күп кирәкми безгә. Юк, күп кирәк. Менә бу минем яраткан төсләрем монда бар. Шулаймы? Менә ничек туры китерә алганбыз. Димәк, бүген матур интервью ясарбыз, Алла бирсә. Бик шатбыз сине күрергә, Гүзәлия. Әле булай иркенләп сөйләшкән юк кебек, гәрчә без төрле проектларда инде күп тапкыр бергә эшләгәнебез булса да, башлысы килә синең бала чагыңнан. Син бит безнең Чувашиядә, ниме, ишле, күп гаиләле, 10 балалы гаиләдән һәм нишләптер син Казанны яуларга түгел, Мәскәүне яуларга чыгып киткәнсең. Шуннан башлыйк әле сөйләшүне. Чөнки минем бөтен туганнарым да Мәскәүдә, бер туган апалар да, абыйлар да, ике бер туганнар да, кодагыйлар да, бөтен нәселебез белән Мәскәүдә диярлек безнең. Шуңа күрә инде башка шәһәрне уйламаганмындыр да. Авыр булмадымы? Мәскәү сине ничек каршы алды? Ну, мин Мәскәүгә Казаннан киттем бит. Мин башлап Казанда яшәп алдым, аннары Мәскәүгә авыр дип, хәзер менә ничә ел үткәннән соң инде авыр дип әйтә алмыйм. Үзенә күрә тәҗрибә булды инде ул. Мәскәү үзе ул уку йорты дип әйтсәң дә. Чөнки ул тәрбияли. Дисциплина бирә кешегә. Кеше Мәскәүдә эшләмәсә, үз өстеннән эшләмәсә, югалып кала ул. Шәһәр зур бит. Ул мегаполиста югалып калырга мөмкин. Характер булырга кирәк, характерлы булырга кирәк. Характерлы булырга кирәк. Менә холык бит ул балачактан формалаша, әйме? Һәм менә синең балачакта шундый менә сикәлтәле моментлары ай-хай күп булган икән. Менә нишләптер әлеге интервьюга әзерләнгәнче мин бер дә уйламый идем синең менә шундый читерекле балачак узганыңны. Мин инде әйтергә телим, менә әтиегезнең алкоголь белән мавыгу, әнинең шушы 10 баланы тормышка яраклаштырыйм дип күпме киртәләрне узу турында. Әз генә искә төшерсәң иде. Хәзерге көндә инде мин теге алкоголь ул авылда булган инде ул. Күбесендә булган, аны мин теге ул замана бәләсе булган иде. Әйе, заманасы шундый булгандыр, күбесе эчкәннәр дә. Мин аны теге, ничек дип әйтим, мин аны кейс буларак кына сөйләдем. Ул минем тормышымда булган әйбер, ничек аның йыгынтысы булды минем тормышыма, нинди йыгынты ясады ул. Нәк шушындый балачак булганга күрә, минем холкым да шундый. Нәк шушындый балачак булганга күрә, характерлы да мин. Шушы тәҗрибә булмаган булса, бүтән Гүзәлия булган булыр иде. Мин шуңа рәхмәтле дә дип әйтәсем кирәк. Син кабул иттең бу ситуацияны һәм ничектер тынычланды күңелең, әйме? Бүтән нәрсәне кабул итәсең инде. Яшь бара бит, яшь барганда бөтенләй бүтән нәрсәне кабул итә башлыйсың. Теге тагын да гибкерәк буласың. Тормышка башкача карый башлыйсың. Башка карыйсың. Монда бит инде бүтән нәрсәгә, бүтән проблемага әгәр дә теге карашны үзгәртсәң, җиңелрәк үтәргә. Әгәр дә син тормышыңны үзгәртә алмасаң, карашыңны үзгәртергә генә кирәк. Әлбәттә, бер нәрсәдә дә онытып булмый. Ул күңелдә кала, но мөнәсәбәтне үзгәртеп, үзеңнең тормышыңны җиңеләйтеп була. Менә бу мөнәсәбәтне үзгәртүгә ничә эшләрдә килеп җитә хатын-кыз?
Бергәләнмичә. Ул Күңелгә бик тистия бит, диме, иҗади кешеләрнең. Тормыш барышында гел ул трансформация буладыр дип уйлыйм кешенең. Гел ул үзгәрешләр буладыр, үз истеннән эшләгән кешенең була инде ул үзгәрешләр. Ул минем яшәү барышында мин теге треугольниктан кругка әйләнеп, кругтан дүрт почмаклы фигурага әйләнгән бар диясем. Әгәр дә чагыштыру кирәк булса, гел үзгәреп торасың. Гел үзгәреп тора кеше, чыннан да шулай. Менә балачактан инде үсмер чакка килеп керәбез, әйме, һәм башлана җырлар иҗат итү. Беренче җыр кайчан иҗат ителде? Беренче җыр ул мәктәптә укыганда 5нче класс идемедер ул. Элек бит инде КВН кебек нәрсә, «А-ну-ка, девушки» дигән үткәрдек бугай без конкурс. Менә шунда шул конкурста анда һәрбер командадан бер кеше җыр ки уйлап табырга иде текстка. Әни турында тема иде ул, әни турында иде ул текст. Менә беренче җырым шунда туды инде минем. Кирәк булгач утырдың да яздың? Кирәк булгач утырып яздым, но әйтим, оказывается, миннән җырда тудыру була икән дип уйлап куйдым. Профессиональ рәвештә иҗат итү? Мин Мәскәүдә яшәгән вакытта, менә племянницаларымны йөртә идем мәктәпкә. Якшәмбе көнне татар мәктәбенә татар телен белсеннәр дип, өйрәнсеннәр дип, татар җырлары белән танышсыннар дип мәктәпкә йөртә идем. И шунда ул вакытта татар полпредствосыннан килгәннәр иде вәкилләр. Менә Татарстанда, Казанда шундый конкурс була дип, Мәскәүдән кемнедер җибәргә тиешбез дип. Мин әйтәр, син бит инде җырлыйсың, бәлки син җибәрәбез, әйтәм. Минем җырым да юк, киемем дә юк, бер нәрсәм дә юк, мин ничек барам инде. Без сиңа ярдәм итәбез дип. Менә шулай миңа аренда күлмәк алдым, тиз генә мин кайттым да башлап текст яздым үзем. Кейін дә өзім яздым, тиз генә бер аранжировщик тауып бирделәр миңа. Җырны упаковать иттек тә, мине киендердек тә, и мин Казанга килдем. Ул вакытта бик көчле конкурсларның берсе иде ул. Менә шунда мин килеп катнаштым жюрида. Шул хәтлиндән да зур шәхесләр Илһам Шакиров, Хайдар Бигичев, Зөһрә Сахабиева, Салават Фәтхетдинов иделәр. Менә шушы конкурста мин дипломатка булган идем. Үз җырым белән, үземнең текстым белән, үземнең кием белән. Менә бүген ул көннән соң бит инде бөтен татар эстрадасындагы шәхесләр, йолдызлар белән эшләп чыктың дисәң дә була, әйме? Ләкин менә арада иң күңелеңдә йөрткән җыр ул нинди? Аңлашыла инде һәр җырның үз тарихы бардыр. Һәрбер җырның үз тарихы, минем иң яраткан җырларымның берсе ул Сентябрь дип атала, үзем җырлыйм мин аны. Икенче җырым ул Нинди бәхет дип атала. Аны без элек Илназ Бах белән дуэт буларак җырлыйдык. Но мин аны хәзер тиздән яңартылган вариантын яңартылган вариантын күрсәтәкче. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Шул җыр. Менә ике җырымны яратам. Нинди бәхет дөньяларда яраткан кешең булу. Ирендә, йөрәкләр йөрәккә, язмышлар язмышка кушылу. Әлеге мизгелдә минем сезгә сорау бирәсем килә, ә сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы тайпыларда дәваларга мөмкин. Омикрон клиникасында катарактага операция нибары 17,990 сум. Операция нибары 12 минут эчендә ясала. Зинины бер адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Ләкин тамашачы күбрәк җырларыңны ярата. Ничек дисең, минем плейлистта синең яраткан җырың нинди икән? Менә статистика буенча күп кенә кешенең яраткан җыры авыл көйләре. Рәхмәт Ходай. Ул статистик. Шуңа күрә мин монда ялгышмыймдыр дип уйлыйм. Икесе дә бар әйе. Шуннан да син бик төгәл әйттең. Һәм менә мин бик нык аптырадым.
Рәхмәт Ходай, ул заказга язылган җыр икән. Гадәттә бит инде заказга ничектер алар шундай шаблонга тыгып куеп, артист, композитор, автор үзен теләсә теләмәсә дә иҗат итә. Ә син заказга да шул кадәр матур продукт тудыра алгансың. Кыенмы заказга язу? Бу очракта кыен түгел иде, чөнки мин бу кешеләр белән озак аралаштым. Аларның тарихлары белән таныштым. Бик шундый четерекле, бик авыр язмышлы кешеләр. Бик зур тәэсир калдырды ул миндә. Шуңа күрә илһамланып мин кайтып тиз генә ул шундый матур кей туды. Һәм үзең җырларга да насыйп булды. Мин аны үзем җырлармын дип уйламадым язганда. Мин аны теге заказга булгач язам да, тапшырам дип уйлаган идем дә, минем заказга бирүче кешем әйтә, юк, синнән башка кеше җырлый алмаячак моны, үзең җырла диде. Һәм шушы искиткеч матур җыр туды. Үземлекләреңдән сулыш биргәнеңә, тормышымны шатлыкларга тиргәнеңә, рәхмәтләрем әйтеп туя аламыйм, күңел тулы шатлык яшен туя аламыйм. Рәхмәт Ходай, яшәү көче биргән өчен, әни булып, бик бәхетле иткән өчен. Менә минем интервьюларның берсендә Зөфәр абый Хәйретдинов булган иде. Ул бит инде шулай ук бик күп хитлар авторы, һәм ул әйткән инде шундый җөмләне: күңел һәрвакыт гашыйк булып торырга тиеш, яратып торырга тиеш, менә мәхәббәт турында җырлар иҗат итер өчен дип. Хатын-кызда ничек икән ул? Хатын-кызда да шулай инде илһамланып яшәргә кирәк. Күңелең гел тулы булырга тиеш, күңелдә нәрсәдер булырга тиеш. Onlara менә сыйфатлы китаплар языр өчен язучы күп укырга тиеш. Сыйфатлы җыр тудырыр өчен музыкант кеше күп тыңларга тиеш музыканы, дип уйлыйм мин. Кемнәрне тыңлыйсың үзең? Минем плейлистны карасаң, анда нәрсә генә юк. Анда теге Европа җырчылары да, шундук Салават та баян белән. Минем анда шунда джаз да бар, анда төрле башкаручылар. Менә бу җырчы гына ошый, бу җырчы ошый дип әйтә алмыйм мин. Менә төрле музыка, менә даже фольклор да ошый. Кайсы вакытта теге татар халык җырларында, рус халык җырларында тыңлыйм. Төрле музыка тыңлыйм мин. Ул менә күңелемнең халәте нинди, шуннан, наверное, торадыр дип уйлыйм. Күңел халәтеннән күп чиракта. Күңел халәте менә шундый тулы, гармониядә булсын өчен Гүзәлия нәрсә эшли? Ничек тулыландыра үзен? Бу табигать, бу матур кешеләр белән, күркәм кешеләр белән аралашу. Бу шәп китаплар, матур җырлар, әйбәт музыка. Мунча. Төрле чаралардан соң 5-6 банкет эшлисең дә, мин мунчага барам, рәхәтләнеп 5 сәгать мунчада утырам. Мин анда чистарынам да, тулыланам да. Энергиямны үзгәртергә барам. Минем өчен мунча кирәк. Күп хатын-кызлар шулай бугай. Матур шопинг яратам. Син шундый традицион дөрес хатын-кыз әйме? Мин гади хатын-кыз, башка хатын-кызлар кебек бер җирем белән дайыр алмыйм. Һәм менә гади хатын-кыз дигәндә, менә Мәскәүгә сине нәкъ менә мәхәббәт алып килә дип тә укыдым мин. Бу дөресме? Гашыйк булу Мәскәү егетенә. Анысы да булды инде. Мәхәббәтсез яшәмәйбез. Анысы да булды, мәхәббәт тә булды. Анысы да булды. Менә хәзер тамашачы уйлап утырадыр, инде Гүзәлия кайсы шәһәрдәсең хәзер дип. Мин хәзер 2 шәһәрдә яшим. Казанда да яшим, эшлим, Мәскәүдә дә яшим, эшлим.
Миңа локацияларны үзгәртеп тору кирәк. Мин гомумән яратмыйм рутина дигән нәрсәне. Миңа күңелсез. Эшне дә төрле өлкәләрдә эшләргә яратам мин. Юк, бер өлкәдә инде ул, но төрле, бер өлкәнең төрле юнәлешләрендә, ул барыбер иҗатка бәйле эшләр. Минем бит шуңа күрә мин җыр да язам, җырлыйм да, банкетларда да эшлим, туйларда да эшлим, концертларда да катнашам, яшь җырчыларга да булышам, ярдәм итәм, аннары режиссер буларак төрле проектларда эшлим. Менә бу яшь җырчыларга ярдәм итү дигәнгә тукталып китәсе килә. Син бит әле продюсер буларак та үзеңне күп тапкыр күрсәткән кеше әлеге шоу-бизнес дөньясында дип әйтик. Гомумән продюсерлык эше турында синнән сорыйсы килә. Ул бит шундый бик четерекле дә, әйме? Бер мизгелдә бик бәхетле дә, икенче мизгелдә бик бәхетсез дә, күңелсез дә, шәйме? Анда башлаганда бөтен кеше бөтен нәрсәгә риза, менә йолдыз булып кабынгач инде ай-яй башка яклар ачыла. Ничегрәк синең? Үзенә бер тәҗрибә инде бу, тоже. Менә бу продюсер булып эшләвем, шул мәлдә мин бик үзгәрдем дә инде. Күп нәрсәне аңлый башладым. Үземнең хаталарымны да инде ачыграк күрә идем. Кая мин дөрес эшләмәгән. Тәҗрибә ул кызыклы да, ул бер яктан. Син бит ниндидер продукт булдырасың. Бу син тәрбияче дә, син укытучы да, син дус та, син әни дә, син продюсер да булырга тиеш ул кешегә. Минемчә, менә син ул кешенең ул продуктны яратырга тиеш. Син аның иҗатына гашык булырга тиеш, шәп продюсер булыр өчен. Син гашык идеңме һәммәсенең дә иҗатына? Менә Рузилә Хәйретдинова, Хаким, Лайны белән хезмәттәшлек булып алды. Барысы да кызыклы проектлар, бик барысы да үзенчәлекле проект дип саныйм мин, барысында. Үз характеры һәрберсенең. Иң яктысы кайсы булды икән, ничек уйлыйсың? Иң уңышлысы? Иң яктысы Хаким иде. Хаким. Минемчә Хаким иде, чөнки аның белән эшләү дә кызыграк иде, ул беркемгә дә хас булмаган стильдә. Беренчедән, икенчедән үзенең кылкы буенча да ул непосредственный, тоже беркемгә дә ошамаган ул татар артистларына. Гомумән ошамаган артист. Тотышы белән дә, киеме белән дә, образы белән һәм иреклелеге белән. Гомумән башка төрле кеше. Гомумән, менә Гүзәлия янында яшь егетләр булмады түгел булгала дийме? Хаким белән сезнең дуэтыгыз чыкты, шулай ук Элвин Грей белән әле иҗат башында Элвинның бик матур хит чыкты, име сезнең? Имеш-мимешләрдә йөри инде андый вакытта, име син ничек кабул итәсең? Мин игътибар итмим андый нәрсәләргә. Игътибар итмисең? Юк, игътибар итмим бөтенләй дә. Була инде ул. Барыбер сөйлиләр бит. Барыбер сөйлиләр дим дә, мин игътибар иткән юк. Дуэтлар буенча мин рекордсмен. Ансы, татар эстрадасында минем кебек шул хәтле күп санлы дуэтлы кешеләр юк. Бу иратлар белән генә түгел, синең хатын-кызлар белән дуэтларың шактый. Азалия Валиева белән искиткеч матур дуэтыгыз бар сезнең, име Дару? Азалия Валиева белән, Сөмбел Билалова белән, Алсу Абелханова белән, хатын-кыз белән дә дуэт. Бу синең кешегә тиз яраклаша алуың турында сөйлиме, нәрсә турында сөйли ул? Ничек уйлыйсың? Әллә бу шундый продюсерның бер алымымы? Һәрбер дуэт очраклы рәвештә туды. Очраклы? Анда менә теге уйланылган махсус проектлар булмады бердә. Һәрбер менә дуэт җырлаган җырчы алар үзләре тәкъдим ясадылар.
Мин бер кешегә дә тәкъдим ясаганым булмады. Шундый хәзер инде менә эстрада кайчандыр сүз дә йөрде, менә Гүзәлия белән дуэт җырлыйсың да, синең иҗатың күтәрелеп китәчәк. Мин теге тылсымлы таяк урынында идем. Бугай. Шуңа күрә дә инде әле дә көн саен миңа төрле тәкъдимнәр килә. Ләкин син ашыкмыйсың бая хәзер. Юк, хәзер инде алай түгел. Менә ничектер очраклы рәвештә анда теге юк дип әйтерлек артистлар түгел иде алар. Күпсе белән дә дус булгангадыр инде, кайсылары белән дуэт тулды. Кайсылары белән менә иҗат өчен кирәк дип. Төнгө тамчылар юрап безгә тыпты. Тамчылар шикелле сөюләрдән бәхетле язларга бергәләп күрик. Әлеге мизгелләрдә тапшыруыбызның партнерына рәхмәтебезне белдерсәк тә урынлы булыр. Тормышны җитди, матур төсләрдә күрергә Омикрон клиникасы ярдәм итәчәк. Ышанычлы клиника, заманча медицина җиһазлары. Күзгә лазер коррекциясе ясау нибары 12,990 сум. Омикрон клиникасы Казанда Зинина бер адресы буенча урнашкан. Шоу бизнеста дуслыкны саклау авырмы? Шоу бизнеста прям шундый зур дуслар бар дип әйтә алмыйм мин. Юк. Җиңелчә формада. Сезнең чын дусларыгыз, димәк, алар иҗат кешеләре түгел. Юк, иҗат кешеләре түгел. Иҗаттан мин бер дустым бар, чын мәгънәсендә. Калганнар иҗат кешеләре түгел. Кем икәнен әйтә аласыз? Юк, әйтмим. Азали Вәлиевме? Әйтмим. Юкмы? Юк, әйтмим. Үпкәләрдә калганнар үпкәләр дип куркасыз. Әйтмим кем. Яхшы. Ышанырлык кеше бүгенге көндә бер кеше генә. Дөресен әйткәндә. Ышанырлык кеше калганнарда, димәк, шикләнәсез. Шикләнәм дип. Ышанып бетмим әйе. Ышанып бетмисез. Гомумән дуслык. Сәбәбе конкуренциямы? Күп вакытта ул конкуренция әйе. Конкуренциядан килә. Көнләшү, конкуренция. Монда барыбер бар инде ул теге соревнование. Бер Шикнәл. Әйе. Нинди теге проработанный шундый кеше булсаң да барыбер проблемалар туа. Туа инде ул бит иҗат күңел ашак бара торган продукт теге сатып алу гына түгел. Әйе. Әгәр күңел аша үткән һәр хисләргә бай була. Без бит иҗат кешеләре башка төрле күңелле, без тирән алабыз бит нәрсәне теге анализга кереп китәбез. Бик нечкә күңелле кешеләр бит, иҗат кешеләр. Шуңа күрә авырдыр ул дус булу. Әшитеп җаның кычкырганда, елмаю рәхәт үзеңне, шәнечкелүлән арасында, чәчкәләрдән салу үзеңне. Гүзәлия, менә синең турында мин уйлыйм инде шундый үзенә бик ышанган, үзенең кадерен белгән, үзенең бәясен белгән хатын-кыздыр дип уйлыйм. Шулай микән бу? Әлбәттә шулай, минем янында шун мәгънәсендә бик көчле ир егет кенә була ала. Чыннан да менә андый кешеләр янында теге үтеп китә торган гына персонажлар була алмый торгандыр инде, улаймы? Әйе. Бал сүзеннән алынганмы, шундый татлы сүз балам, куанып җирдә яшәргә, көч сихәтаннан алам, бал капкандай булам балам, әнием дибендә эштә, балам бар.
Güzel bugün нәрсе турында хыяллана? Güzel. Популярлыгыз бар, матурлыгыз бар, шоу-бизнеста исемегез бар. Бүгінгі күнде үз йортым белән яшәргә омтылыш бар. Хыялланам үз йортым турында. И үземә бер эт алып җибәрәсем килә. Иртән торып, эт белән йөгереп, һава сулап. Әйе, тавыклар алып җибәреп, шунда бер. Тавыклар алып җибәреп. Әйе, берничә тавык. Сезне күз алдына китерү кыен. Мин авыл кызы бит. Тавыклар, берничә түтәл шунда суган, нәрсә булса, нинди булса да, ну, помидор ди, кыяр ди, җиләк, шунда нәрсә булса да берничә түтәл. Сез мине шаккатырасыз бүген. Әйтеп үткәнемчә, берничә түтәл шунда сугандыр, җиләктер, помидор, кыярдыр үстерәсем килә. Мин бит инде чыгышым белән, тумышым белән авыл кызы. Барыбер тарта ул үзенә җир. Соңгы елларда тарта башладымы? Әйе, ул менә 40-тан узганнан соң үз йортым белән яшисем килә башлады. Мен сез әйтеп ташладыгыз инде яшегезне. Тамаша Мин үземнең яшемне яшергәнем юк. Яшергәнегез юк. Миңа 49 яшь. 49 яшь. Әйе. Һәм сез үзегезне бик рәхәт хис итәсез. Ну, үземне 25 яшьлек итеп хис итәм. 21 яшьлек итеп хис итәсез. Әйе. Әйбәт. Менә 49 яшьтә үзеңне 25 яшьлек итеп хис итәр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Күңел сафлыгы булырга тиеш дип уйлыйм мин. Күңел сафлыгы. Дөньяны яратып яшәргә. Әйе, позитив рухта яшәргә кирәк. Тормышыбыз шундый рәхәт, алдамай, балдамай, яшәп ятабыз тип-тип, ай-ай-ай-ай-ай. Бүген менә шулай булмады инде дип уйлый торган үкенечегез бармы? Бар. Ул бала булмау. Бар. Һәм сез моны кабул иттегез шулай ук. Әйе, кабул иттем. Кабул итү этабы кайчан килде? Белмим, әйтә алмыйм инде. Моны бөтенләй кабул иттем дип әйтеп булмый. Мөнәсәбәтне үзгәрттем. Мөнәсәбәтне үзгәрттегез. Әйе, менә интервьюның башында әйткән. Әйе. Мөнәсәбәтне үзгәрттегез. Һәм менә бәлки хатын кызлар бардыр, менә бүген охшаш халәттә булган. Әйтер сүзегез бармы? Әйе. Һәрбер эш вакытында эшләнергә тиеш. Баланы да үз вакытында, аның үз вакыты бар. Карьера булдыруда үз вакыты бар. Һәрбер эш үз вакытында эшләнергә тиеш. Соңга калырга тырышмагыз. Өлгерергә тырышыгыз. Яратырга өлгерегез. Бала тудырга, үстергә өлгерегез. Эшләргә дә өлгерегез. Үзегезне яратырга да өлгерегез. Шулай дип әйтәсем килә. Һәрбер хатын кызга. Менә бу миңа калса хатын кызлар өчен бик мөһим сүзләр. Сез менә үзегез хатын кыз буларак бәхетле дип саныйсызмы үзегезне? Мин гомумән бәхетле кеше дип саныйм үземне. Нюанслар бар. Кемдә юк инде алар? Әйе. Бәхетле кеше дип саныйм мин әйе үземне. Менә бүген бәхет өчен тагын нәрсә кирәк гүзәлиягә? Ничә уйлыйсыз? Үзегез белән шулай сөйләшәсезме? Әйе, сөйләшәм. Мин Ходай Тәгалә белән сөйләшәм күбрәк. Биргәнеңне күп күрмә инде Ходаем дигән. Әйе. Иң мөһиме шул. Әйе. Саулыгымны алма, биргәнеңне күп күрмә димин. Әйе. Менә сезнең иҗатыгызда төрле темалар бар, әйме? Һәм менә соңгы вакытта мин дөрес уйлыйм микән, ул менә шундый өлгереп җиткән мәхәббәт кебек тоела миңа. Дөрес аңлаган булсам, инде шул ук Артур Минхаҗев белән кайбер җырларда да сизелеп ала ул, әйме? Ничек уйлыйсыз? Гүзәлия киләчәктә нәрсә турында язар икән? Менә бусын әйтә алмыйм. Гүзәлия гомумән непредсказуемый кеше бит ул. Үземдә әйе. Шуңа күрә әйтә дә алмыйм.
кайсы җиргә, кайсы ярга барып бәрелгәнемне белмим. Дөрес әйтәм. Ташкын кая алып чыгарайбы. Но планнар зур. Планда әле теге яңа проектлар булдыру. Җырлар язу әлбәттә, Ходай Тәгалә ул немне талантымнан айырмасын иде, озаграк булсын иде. Кай вакытта була бер 3-4 ай җыр язмыйсың да куркам мин, кай вакытта мен әйтәм. Все булды, биттеме инде, все яза алмыйммы мин бүтән дип уйлап куркып куям шундай. Озаграк булсын иде шушы иҗат юлы. Ә сез беренче чиратта үзегез өчен автормы, әллә җырчымы? Беренче чиратта мин кеше. Иҗат юлына килгәндә миңа күбрәк җырлар язып шәп җырчыларга тапшыру. Менә шушы продуктны тудыру процессы миңа ошый. Нәрсә килеп чыгыр икән? Килеп чыгып, менә радиодан, телевидениедан күргәч, нәрсә кичерәсез үз җырыгызны? Бармы шундый момент, әрәм иткән бу җырны дип уйлаган? Төрле эмоциялар кичерәм. Уятта булып китә. Уятта булып китә. Булып китә, әйе. Кай вакытта җыр әрәм булганда дип уйлап куям. Төрле эмоциялар була инде. Иҗат бит ул шуңа күрә. Төрле эмоциялар. Менә киләчәккә планнар турында әйтәләр инде. Аллаһ Тәгаләне көлдерәсең килсә планнарыңны сөйләде дәйме? Шулай да бардыр ниндидер планнар, хыяллар, нәрсә белән яшисез? Әйтеп үттем менә минем берничә планда берничә проект. Шуларны нинди проект икәнен әйтә алмыйм. Коммерция сире. Әйе, чөнки янарга әзерлек бара икесенә дә. Шулайрак. Шулайрак. Бармы тамашачыларга ниндидер әйтер сүзләрегез, теләкләрегез, сау булашыр алдыннан? Хатын кызларга үз теләгемне әйттем, инде үзегезне яратыгыз дидем. Илгерегез бөтен нәрсәне вакытында эшләргә. Гомумән халыкка нәрсә җан тынычлыгы телим. Дөньялар тынычлыгы телим барыгызга да. Якыннарыгызны саклагыз. Кадерләп торыгыз. Тормышның кадерен белеп яшәгез. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт Гүзәлия бүген интервьюга килүегез өчен. Әлеге интервьюга килергә ризалык белдерүегез өчен мин беләм бик күп редакциялар сезне чакыра һәм сез анда бик бармаганыгызны тагы беләм. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт чакыруыгызга. Без ТНВ каналына гел шатланып киләбез. Рәхмәт бик зур. Сез ТНВ каналында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Безнең иҗат төркеме сезнең белән бер атнага сау булашып тора. Тормышны һәм үзегезне яратып яшәгез. Исән-имин булыгыз.